Хәерле көннәр, кадерле тыңлаучыларым. Бүген мин сезгә «Ике әни» дип аталган очеркны тәкъдим итәм. Рәхим итеп тыңлагыз. Ике әни, беренче бүлек. Берсе юкә чәчәге, икенчесе мәтрүшкә. Истанбул һавасы дымлы, син ияләшмәгән. Ихламыр чәе эчеп куй. Эч, жылы чагында. Әни ясап китергән, өстендә парлары биеп торган чәйнең борыныма килеп бәрелгән хуш исе бик тә таныш тоелды. Ышанмыйча гына: "Юкә чәчәк аткандагы ис таралды", дидем. Бераз аптырап, яшькелт алтынсу чәйне кабып куйдым. Юкә бит ул безнең як агачы. Төркия исә кызыл, сары, шәмәхә, яшел, кыскасы берсеннән-берсе матуррак төстәге җимешләр, яшелчәләр белән тулган ил. Әнигә минем чәйне шулай аптырап кына кабып куйганым бик ошап бетмәде күрәсең. Кырыгына: "Ихламыр ул, ихламыр чәе, шифалы, суык тимәсен өчен эчәләр", дип куйды. Тизрәк рәхмәт әйтергә ашыктым, чәй өчен сөенгәнемне күргәч, куанды, башка бүлмәгә чыгып китте. Кайнар, әмма искиткеч йомшак тәмле чәйне эчә, ихламырны тиз генә сүзлектән карыйм. Юкә чәчәге шул. Төркиягә килгәнче, миңа ни өчендер төрекләр һәрвакыт, һәр кайда кахва генә эчеп йөриләрдер кебек иде. Төрек кахвасы бөтен дөньяга танылган, макталган, бик билгеле бренд булганга күрәдер, күңелдә сиздермәстән шундый бер ышану барлыкка килгән. Чыннан да, Төркиядә кая барсаң да, бармак очы кадәр кечкенә филҗанга ясалган һәм бер бокал гадәти су белән эчелә торган әче төрек кахвасын еш тәкъдим итәләр. Әмма Төркия миңа әнинең юкә чәе белән бергә бөтенләй башка яктан ачылды. Шулай бит ул, тормышны бер төрле күз аллыйсың, хыялланасың, әллә ниләр булыр төсле көтәсең, ә ул сиңа нәкъ менә иң таныш, иң белгән бер тарафыннан моңа кадәр ни өчендер һич абайланмаган яңа бер капкасын киереп ача да куя. Юкә чәчәген маркетларда ничек кенә тәкъдим итмиләр монда. Чәй кебек ваклап тутырылган каплысы да, кечкенә пакетларга салынганнары да бар. Базарларда исә кипкән чәчәкләр йөзем, груша, помидор, кыяр кебек җиләк, җимешләр, яшелчәләр төсле тау-тау өелеп тора. Ах, юкә чәенең хуш исе, татлы тәме, тын юлын иркәли, күзәнәкләрне тынычландырып язып җибәрә. Хәтта баштагы тәртипсез, чуалып бетеп ялыккач күңелне йолыккалый башлаган килде-китте фикерләргә кадәр үз урыннарын табып йоклап китә төсле. Чәйне тиз бетүеннән курыккандай аз-азлап кына йотам. Үзебезнең якларның яшел болыннарында үскән эреле-ваклы кыр чәчәкләре исләрен сеңдергән бал тәмен тоеп ләззәтләнә. Юкә балы тәме. Шунда бер мизгелгә әллә ничә мең чакрым ераклыкта яшәүче үз әниемнең көрән мәтрүшкә салып ясалган чәен бал белән эчеп утырган халәтемә күчкәндәй була. И әни, ерак юлга җыенган кызыңның күзләренә карап фал ачкандай әйткәнсең бит. Биянай белән үз әниң арасында аерма, ярма бөртеге кадәр генә. Берсе Вәсилә, икенчесе Әминә, икесе дә бер чор балалары, яшь аермасы сынаулы гына. Әни 43, Биянай 41 елгы, 41нче елгы. Икесен дә сыйфатлыйм дисәң, татарның бик матур әйтеме телгә килә. Кечкенә, төшкенә. Нәкъ шулай, әллә ни озын буйлы түгелләр, җыйнак кына гәүдәле, җитез куллылар, үзләре йөгрек фикерле, кайчак кырыс, кайчак тапкыр сүзле. Икесе дә сабый чакта ук берсе әтисез, икенчесе әнисез калып, ятимлекнең, үксезлекнең ачысын, тишесен җитәрлек татыганнар. Икесе дә 4 бала анасы һәм гомерләренең күп өлешен шул балаларын ялгызлары гына аякка бастырганнар. Икесе дә татар авылында туып үскән татар кызлары. Берсе Актаныш районындагы Усыдан, икенчесе Чифтәләр районына караган Корохөектән. Икесе дә бер тарих кыйпылчыгы. Авыллары төрле районнарда гына түгел, хәтта диңгезләр, таулар айырып торган төрле илләрдә урнашкан. Әмма ата-бабалары бер туфрактан, Татарстаннан.
Жылы шәйдән тәнем эреп, шактый онытылып утырганмын. Әле генә хуш исле парлары биеп торган йомрым бушап калган, кәгазьгә исә бары бер җөмлә сыенган. Берсе мәтрүшкә, икенчесе юкә чәчәге. Әлеге юкә чәчәге шәйе белән танышкан көздән соң бер еллап вакыт узгач, кайнанам рәхмәтле булды. Төркиядә мәрхүмнәр хакында шулай әйтәләр. Рәхмәтле булды. Яни, Аллаһның рәхмәтенә иреште, кавышты. Амин. Шулай була күрсен. Әни рухына багышлап дугалар укытканнан соң берничә ай үтте. Ходай кабул итсен. Минем исә теге чактагы берсе мәтрүшкә, икенчесе юкә чәчәге дип башланган, тамамланып бетмәгән җөмләм дәвам иткәне сабыр гына көтте. Һәм кипкән юкә чәчәкләре күпләп кибетләргә чыга башлаган быелгы көз башы янә аны хәтерләтте. Берсе мәтрүшкә, икенчесе юкә чәчәге. Берсе җир чәчәге, икенчесе агач чәчәге. Төрле җирләрдә туып үскән, гомер иткән әниләрне татар апалары гомер-гомергә өй чыланында, чормаларда киптереп саклаган, җанга, тәнгә сихәт, көч бирүче, күңел кирләрен эретә торган шифалы менә шул чәчәкләргә охшаттым. Безнең халык көрән мәтрүшкә 70 төрле авырудан дәва дип саный. Юкәне зурлап, юкәнең чәчәге бал, кабыгы юкә, агачы сөян дигәннәр. Икесеннән дә әллә никадәр файда күргәннәр, икесен дә кадерләгәннәр. Әниемнәр? Алга таба Татарстанның Актаныш районында урнашкан, Ус авылында 4нче бала булып дөньяга килгән Вәсилә Талипова һәм Төркиянең Шифтәләр районында татарлар нигез салган Кырык авылында туган. Бер тараф бабалары Лениногорск районы Сырабыйкыл, Әби авылыннан, икенче тарафы Башкортстан якларына күченгән татарлардан чыккан Әминә Акчура хакындагы сүземне ике татар хатынын чагыштырып та, охшатып та дәвам итәсем килми. Бәлки, минем белән уртаклашкан фикерләрен, хатирәләрен аларның җаннарыннан, калебләреннән чыккан мәгънә эчендә җиткерә алсам, татар әниләренә хас нурлылыкның, җылылыкның, шифалыкның, зиһеннең, куәтнең меңнән бер өлеше генә булса да күрсәтә алырмын. Икенче бүлек. Туган җир туфрагы саклар. Татарстанда яшәүчеләр өчен таныш хатирәләрдән башлыйм. Үз әнием сугыш елларында туган бала. Сугыш чоры балалары сугышның үзен күрмәселәр дә, бу афәт бутарлап актарып ташлаган илдәге һәр авырлыкны, һәр михнәтне кечкенә, нәзик җилкәләрендә дә күтәргәннәр. Ул вакытларны искә алып, әни булай сөйли иде. 1943 елның җәендә дөньяга килгәнмен. Көннәре кояшлы, әмма йөзләрдә елмаю юк. Авылда ачлык, илдә сугыш барган авыр еллар. 44 елны 4 сабыйын ачлык тырнагында калдырып, авыру анама кайгы хәсрәт өстәп, шыткан бодай ашаган әтием вафат булган. Үстерелгән икмәк кырып Сибир фронтка озатылган ул чакта. Барысы да җиңү өчен. Әзмәвердә ир-егетләр һәммәсе фронтта. Сабанга сыер, алар янәшәсендә хатын-кыз үзе җигелгән. Безнең әниләр, Бәдәр, Әдия, Фәрхинур, Мөхәддимә, Мәхвүрә күршеләребез, тагын башкалар. Әле дә табигать мәрхәмәтле. Яз җитсә, куку кузгалак кычыткан, биш балтырган, кәҗә сакалы җитешә. Бакчаларда көздән балчык астына яшеренеп калган üşегән бәрәңгеләр табыла. Алары өчен беркем ачуланмый. Соңрак җиләк җитешә. Әле дә хәтердә. Сугыш биткәнгә 5-6 ел узгандыр. Авылга сугыштан соңгы еллар тиз генә мантырга ирек бирмәде. Чөнки аннан бөтен нәрсә сыгылып, алынып биткән. Хәерчелектән калган 4 ел эчендә туздырылган иде. Өйрәтеннән берәр сынык эпи бирмәсләрме дип, кемнең генә капкасын ачмый идем. Икенче классларда авылдашларыма хат язарга өйрәндем. Ачлык, суык йөрәкләргә төште. Өй салкын булганлыктан тәрәзәгә боз ката. Кисәү агачын кыздырып, шуның белән аны эретеп, тышны карый идек. 8 чакрым ераклыктагы Киров авылындагы мәктәпкә укырга барганда, аяк катып кирзы итеккә ябыша. Әнинең безне 4 баласының тамагын ничек туйдырып, өйне ничек җылытыйм дип бәгырьләре телгәнә иде. Бер вакыт аның күзләре күрми башлады. Без аны җитәкләп йөрдек. Күршебез авыл советы рәисе Нургали абый усыда санитарка хезмәтен башкаручы Нургайша апайны чакырып алды да, әнине Суксу больницасына алып барырга кушты.
bir aydan әни яқты дүнияны қабат көру бәхтіне ерешті. Бала шақларны иске алғанда тамаққа түйер отыра. Лекін ул вақытларда не қадар гына ауыр булмасын, ішке ирену, сойланып тұру, ейсе низахлашу юк иде. Үзем туып үскән осы авылында халық бір гаилә кешеләре кебек тату яшәделәр, эшләделәр, авырлыкларны бергә күтәрделәр. Әйтик, кул белән арыш уруның көнлек нормасы 18 сутый булса, аны 30-35 сутыйга җиткерделәр. Басу уртасында бала тапкан аналарның да хезмәт өлешләре ул. Хезмәт көнен тутыру мәҗбүри. Үзебезнең бакчага утыртылган бәрәңген алырга гына мөмкинлек юк. Карлы яңгырлы вакыт җиткәч, әнием бакчага чыкты. Көрәккә тотынуы булды, бригадир ажгырып килеп җитте. Сүгенә-сүгенә әнинең көрәген бер якка, җиләкләрен икенче якка ыргытып та бәрде. Әни ник бер сүз әйтсен, тагын өйдән чыгып китте. Ачык көз, тышта караңгы салкын яңгыр ява, тәрәзәне һәр көн килеп кагалар. Бурычыгызны түләргә килегез. Кәнсәгә дәштеләр. Авыл советы чакыра. 1956 ел кебек истә калган. Җәйге каникул чорында бозаулар карый идем. Сабантуй көннәр иде. Һич онытасым юк. Бозаулар бик йончыл. Кыш көне үпкәләрендә суык тигәннәре мантып китә алмады. Ай авыр булды бозаулар үлгәнне күрү. Ул вакытта үлгән малны күрше Киров авылына алып барып, мал табибына күрсәтергә кирәк иде. Сабантуй көне бер бозавым үлгәч, аны тартмага салып, Кировка киттем. Кая ул бәйрәм шатлыгы? Урамда очраган бер кеше, "Үскәнем, кая барасың? Тартмада нәрсә бар? Әллә берәр әйбер сатасыңмы?" дип гаҗәпләнеп калды. Минем башта йөз төрле уй. Әле табибка җавап бирәсе бар. Мин бу очракта укучы бала гына түгел. Бозау үтерүче дә бит. Табибка күрсәткәч, үләт базына илтеп ташлагач, калган малларны көтүдә йөрткәч, караңгы төшкәндә генә өйгә кайтып егылдым. Шуны да әйтергә кирәк. Бик күп совет кешеләренеке кебек, әнинең дә тормышында җылы якларга китеп яшәгән еллар бар. Алар бик озынга сузылмаган. Бу хакта ул бераз сагынып та, бераз үртәлеп тә искә төшерә. Җылы якларга, чит-ят җирләргә чыгып китүнең төп сәбәбе шул. Ул килен булып төшкән авылны бетәчәк диләр, чөнки алгарышка сәләтле түгел икән. 70нче елларда перспективасыз дип табылган татар авыллары шактый була. Бу исә яшь гаиләләргә анда эшләргә, яшәргә ирек бирмәү, үй салырга рөхсәт итмәү дигән сүз. Әни ул еллар турында сөйләгәндә, иң башта юлга әзерләнгәнен һәм беренче дәресен искә төшерә. Әбиең эндәшми нитми генә йөрде. Аннары кызым юлга мәтрүшкә, кичкенә генә булса да кайын пиннегә һәм шырпы кабына сал. Авыл туфрагын ал. Алар бәлә-казалардан саклар. Ялгыз калганда күңелеңне юатыр. Авырлыклар килгәндә җиңәргә көч бирер, дип үзе үк аларны хәстәрләп сумкага илтеп салды. Татар көйләре язылган пластинкада тыктым шунда. Аны беренче дәрестә үк файдаландым. Укучыларым татар җырларын тында алмыйча тыңлады. Татар кызлары Роза, Римманың күңелләре тулды хәтта. Җыр бетүгә балалар бер-бер артлы сораулар яудырга кереште. Туган тел белән башланган тәрбия сәгате мине укучыларыма якынайтты. Арага җылылык иңдерде. Тора-бара ата-аналар, хезмәттәшләр, Мөгаллимә җан дигән исем таптылар миңа. Әни миңа җылы якларның истәлеге дип шактый зур көрәш чәйнеген бүләк итте. Әлеге 50 яшьлек чәйнек эчендә Төркмәнстанның Течрен районы башкарма комитеты 1970 елда СССР Югары Советы исеменнән тапшырган Ленинның 100 еллыгы медале саклана. 100 еллыгы медале саклана. Әнинең әлеге медален тагып йөрүен хәтерләмим дә. Әмма гомер буена чит җирдә кыска гына вакытта күрсәткән хезмәтен зурлаулары аның өчен зур горурлык булды. Әни башта туган авылыннан Кировка йөреп, аннары Пуша авылында интернатта яшәп, белем алган. Мәктәпне тәмамлагач, Алабуга институтында әүвәл читтән, соңгы курсларны торып укый, укытучы һөнәрен үзләштергән. Читтән кайткач төпләнеп калган, Уса авылының күршесе булган Кашкында яши. Байтак вакыт төрле авыл мәктәпләрендә укыткач, 10 елдан артык 5 авылны, Усы, Кашкын, Айман, Кылын, Чияликне берләштергән Айман авыл советында эшләде. Бер вакыт авылда чәй эчеп утырганда, әни берничә мәртәбә Казаннан бүләк итеп алып кайткан күлмәкне карап килде. Сизелеп тора, сөйнеше эченә сыймый. Аннары миңа чәй ясагач, яй гына күңелендәгесен әйтеп бирде.
Кызым, мен бәләкәй чагында матур күлмәкләрем күп булсын дип бик теләйдем. Ә бер күлмәгем хәзер дә күз алдымда. Без 4 класстан Киров мәктәбенә йөреп укыдык. Берничә көн калгач, әнкәй белән бакчадан кул белән казып, яшь бәрәңге алдык. Кабак салдык, берничәне. Бәләкәй арба белән Киров совхозына шуларны сатарга киттек. Юлыбыз уңды. Казанскийларны тиз генә бәрәңгене алдылар. Акча булгач, кызыл бөрчекле ситсы сатып алдык. Мәктәпкә барырга яңа күлмәк кирәк бит. Аны күршебез Фәрхинурәттәй тегеп тә бирде. Иртәгә уку диясе көнне Мария Павлова дигән укытучы Кировтан килеп укучыларны барлап чыкты. Ул безгә дә керде. Формаң бармы дигән сорауга мин кызыл бөрчекле күлмәгемне сине алып килеп күрсәттем. Ул матур итеп елмайды да чыгып китте. Күлмәкне тузганчы кидем. Ә хәзер, Ходаем, нинди генә күлмәкләрем юк. Мин көлеп әнине бүлдердем. И әни, теләгең бигрәк зур булган икән. Ялангачлык җанга үткән. Менә хәзер вакытның ничек тиз узганын да сизми калабыз бит, кызым. Чөнки бердән аш утырмыйбыз. Икенчедән баш бүтән. Эпи булмаса, көнебез үтмәс иде. Салкында катып утырсак, кыш үтеп китмәс төсле иде. Чын, безгә вакыт җитми, әни. Ни юк, шуны телисең инде. Әймә, әни. Шулайрак булып чыга икән. Икенче теләгем үсә төшкәч барлыкка килде. Кияүгә, әтиле кешегә чыксам иде дип теләдем. Һәм килен булып төшкән авыл урман буенда урнашкан булса иде дидем. Үзебезнең әтисез үсү, аннары 8-10 чакрым ераклыктагы Киров урманынан әниемнең аркасында утын ташлары барысы да үзәккә үтеп калган. Бар теләкләрем тормышка ашты. И әни, теләкләр белән бергә бәхет тә җитәкләшеп йөрсә икән. Иң мөһиме, кызым, сабыр булып, башкаларга яхшылык теләп тормыш матурлыгын күреп яшәү. Менә шул бер мөрәвәт, менә шул зур бәхет, кызым. Әнинең әлеге сүзләре күңелемә уелып калды. Еш кына вакыт тиз үткәнгә генә түгел, хәтта вакытның үзенә, ягъни заманасына зарлану теләге тел очында кала бирә. Әниләр кичергән тормыш михнәте хәтергә килеп сабак бирә. 3-нче бүлек. Сылай рәхим, иман билгесе. Инде һәм вакыт, һәм чакрымнар белән караганда күпкә ераграк хатирәләргә күчәм. Биянай Әминәнең әнисе ягына нәсел тарихын кыска гына хронологик рәвештә бирсәм, яхшырак аңлашылар кебек. 1750 еллар. Казан тирәсендә яшәгән һәм Казан ханлыгы яулап алынганнан соң башланган изүләрдән иза чиккән һәм яңа җирләрдә иркен яшәргә өмет баглаган 200 гаиләлек зур бер төркем Казан сәүдәгәре Сәйет Хаяли тарафыннан оештырылган күченү сәфәренә кузгала. Оренбург тарафына юл тоткан татарлар арасында Әхмәт бабай гаиләсе дә була. Менә шушы татарлар мәдрәсә мәктәпләре, мәчетләре һәм сәүдәгәрлек белән дан казаначак Сакмар елгасы буендагы Каргалы авылына нигез салучылар. Әхмәтнең нәсел дәвамчысы Шаһиның бу авылда 1831 елда туганы билгеле. 1863 еллар. Каргалыда халык саны елдан-ел арта. Күпләр биредән күченеп китә, башка татар авылларына нигез сала. Шаһи да гаиләсе белән яңарак кына барлыкка килгән Акманга барып урнаша. Яңа авылда яңа мәчет калка. Аның хакында халык теленә шундый сүзләр кирип кала. Шаһи мулланың ярдәме белән корылган мәчет. Шаһи мулланың 5 ир, 3 кыз баласы туа. 1890 еллар. Рус патшасының мөселманнар теләгән өлкәгә күченә алырлар дигән бер бик кыска вакытлы фәрманын Шаһи мулла отып ала. Нәселләре 30 ел гомер кичергән Акманнан Усманлы иленә, Төркиягә мөхаҗирлеккә китәргә карар итә. Паспорт юнәлтә. Булар барысы да тиз-тиз эшләнә, югыйсә җитешми калулары бар бит. Ләкин ике кызы гаиләле булу сәбәпле китә алмый, зар елап кала. Барысы 9 кеше җәннәттәге кебек матур якларны һич билгесез мөхаҗирлек юлына алыштыра. Гомерлеккә туган үскән газиз җирләреннән аерыла. Акманнан киткәч, 1000 төрле газап белән Севастополь шәһәренә килеп җитәләр. 6 ай Истанбулга китәргә көймә көтәләр. Инде кулларында ни бар, шуны берәм сатып, көнгә ялгыйлар. Оренбург тирәсеннән кузгалган башка татар мөхаҗирләрен очратып, барлыгы
20-дән артык гаилә булалар. Алга таба әлеге күчмәннәр турында шунысы мәгълүм. Алар Истанбулга килгәч, Төркияне туган җирләренә охшаш урыннарын эзлиләр. Күңелләрендә исә уртак хәвефле уй теләк. Балаларны йортсыз, җирсез, туфраксыз калдырмыйк. Диннәрен, гореф-гадәтләрен, нәселләрен саклау ниятеннән зур шәһәрләрдә калудан баш тартып, тигезлектә авыл коруны хуп күрәләр. Шактый ара узып, Истанбулдан 300 чакрым ераклыктагы иске шәһәрне үтеп, тигезлеккә килеп урнашкач, тезләнеп туфракны учларына алган мәлдә, иреннәре җирсүк хиссеннән тетрәнеп пышылдый. Будай туфрагы, авыл туфрагы. Шунда үзләре белән алып килгән туган як истәлекләре, шигүле тукылган урын җир җәймәләреннән, юрганнардан чатырлар корып урнашалар. Якын бер җирдә кое табылганын ишеткәч, шул кое тирәсенә күченәләр. Аркан белән үлчәп, авыл урамнарын, һәр кемгә йорт куралты җирен, мәчет, мәктәп урынын бүлеп чыгалар. Менә кайдалар балаларына, туачак оныкларына яңа нигезләр тергезәчәкләр. Бераз соңрак һәр гаилә җиренә нигез салына. Ирләр 4 почмаклы чокырлар казый. Бу арада хатыннар күлмәк итәкләре белән таш ташып тора. Аннары ир-ат ул ташлардан ярты метр чамасы биеклектә итеп дивар үрә. Шул чокырларның бер ягына агач тезелә, икенче ягы ачык калдырыла. Менә иләре шул. Ниһаять. Таш ташып арыган хатыннар тузанлы күлмәкләрен, яулыкларын каккалап, өйле булу куанычларын яшерә алмый тора. Шунда гына юл газабы, гүр газабыннан тамам арыган җаннар җиңел сулыш алгандай була. Һәр төрле кыенлыкларга теш кысып, түзә-түзә үзгәләнгән бәгырьләре ул көнне куанган кадәр тагын бер тапкыр куандымы икән. Менә шулай итеп 1895 елларда бер төркем татар мухаҗирләре туган җирләрендәге авыл төзү тәртибен саклап, Кырык-Өеккә нигез сала. Авыл үзәгендә татар мәчете урнашкан, урамнары төз, өйләр бер рәткә тезелгән. Кайнанам Әминәнең икенче тарафы, әти ягына күчик. 1905 ел. Хәзерге Татарстанның Лениногорск районы Сырабиккыл әби авылында Ариф һәм Хәнифәнең малайлары туа. Аңар Хәниф исем кушалар. Әни сөйләгәннәр буенча Ариф бабасы гаиләсе белән мөхаҗирлек юлына 1910 елларда чыга. 18 гасыр башында ук барлыкка килгән борынгы әби авылыннан татарларның китү сәбәбе башкаларыныкына аваздаш, җирсезлек, ярлылык, күтәрә алмаслык салымнар. Ариф гаиләсе бер төркем юлдашлары белән Төркиянең Юзгатлы шәһәренә урнаша. 1914 елларда әрмәннәр бу шәһәр тирәсендә яшәгән төрекләрне кысрыклый, басым ясый башлый. Шул сәбәпле татарлар да Афьон шәһәре янындагы Болвадин районындагы татарлар янына юл тота. Гәрчә бу вакытта Ариф бабайның Кырык-Өектә яшәгән кардәшләре аларны үзләре янына чакырып хат язган. Шуны да әйтик, Юзгатлы шәһәре янындагы Шампынар Чураклы авылыннан киткәндә Ариф берникадәр җирләрен сата, берникадәрен мәчет карамагына калдыра. Мәчет мәхәлләсе күп еллар дәвамында шул җирләрдән файда күреп яши. Ариф бабай Болвадинда вафат булгач, балалары Кырык-Өеккә килеп урнаша. 1930 еллар. Ариф бабай улы Хәниф һәм Шаһи мулла улы Җиһаншаның кызы Өмме Гөлсем авылда гаилә кора. 1951 ел. Өмме Гөлсем 42 яшендә дөнья куя. 5 баласы ятим кала. 4-нчесе Әминәгә ул вакытта 10-11 яшьләр тирәсе була. Бияны бу вакытларда ятимлек ашасын, юклыкны күп күрә. Ул чакта Төркия татарлары да нәкъ бездәге кебек көн-төн басуда иген игеп, тирлек асрап тормышларын алып барырга тырыша. Әни авыл егетенә кияүгә чыга. Яшь гаилә эш эзләп Истанбул тарафларына юл тота. Шунда ире белән бергә татар җәмгыяте эшләрендә катнаша. Көн-төн тегү белән шөгыльләнгән, азмы күпме шулай акча юнәлтергә тырышкан Әминә оста тегүче булып таныла. Ул төрк ханымнарына гына түгел, татар яшьләренә дә төрле мәдәни чараларда татар халкының гореф-гадәтләрен, мәдәниятен күрсәтү өчен сәхнә костюмнарын тегә. Шигә. Бүгенге көннәр. Төгәлрәге 2011 ел 16 июль. Тау итәгенә ышыкланып димме, әле бераз качып урнашкан Сырабиккыл авылы урамында ник бер әдәм йөрсен. Беркем күренми. Кызыл ак кирпечтән салынган өйләр тезелеп киткән, урамнары буш. Әйтерсең авыл шулай. Меңәр чакрымнар узып, буыннар алыштырып кайткан кунакларын күргәндә, телен йотып гаҗәпкә калган. Ә кунаклар дигәне бабалары җиренә аяк баскан Әминә улы белән һәм аларның юлдашлары.
Әни bu sefer irtesinde yıkıdan düşünde etisini görüp uyana. Şatlıklı көтәренке ruhta көре уланы. Kızına Sıla-i Rahim, yani tuğanlık kardeşlik jiplerin ezmegen, babaları jerin zirat kılgan için rahmetli buluğun, suyunishim bildire. Dinimizning eng muhim bir nasihati, iman bilgisi bet ol Sıla-i Rahim. Tuğanlık jiplerin ezmegiz. Şul vaqtda turmushig'iz bereketli, ömürügiz uzun bolar. Qonaqlar avul meşitinde bir kimni şırata almay, kimning qapqasını açarga, kimning işigin şakırga bilmey turganda bar eken bit avulda edem eseri. Subhanallah, uramga jan berip qapqara at jekкен 10-15 yaşlik malay uzıp bara. Arbasına yoğağına şabılgan yeşil susıl pişen düşegen. Kichkina kullari dilbigeni kısıp tutkan. Qonaqlar nihayet selam berer kishi işratkanlarına qonıp, kep kızın qoşlarına kadar batırıp kiygen. Yoqti yüzlü elle koyan balqıp turgan sarı malayga көңілләренә жайылган сорауларны тизәләр. Сәлем, исемең ничек? Ни хәлләрең бар? Әти-әниеңнәр ни хәлдә? Ничек яшисез? Авыл малайы атын биразга туктатып, бөтен сорауга әйбәт дип җавап бирә дә үз юлы белән китеп тә бара. Аннары инде кунаклар авыл урамнарын карагач, ваталарга төшкәч, иске зиратка юл тоталар. Шушында җирләнгәннәр арасында безнең дә туганнарыбыз, кардәшләребез бардыр дигән уйга килеп, мәрхүмнәр урыгына ясин укып, яна бабалары җиреннән аерылалар. Birinci һәм соңгы мәртәбә Татарстанга кайткан әнинең сәфәре әлбәттә авыл белән генә шикләнми. Мәшһүр тарихи Болгар җирләренә аяк баса, меңәрләгән халыкны җыйган Болгар җыенын күреп гаҗәпкә кала. Мәшһүр Казаныбызның иң күркәм урыннарын карап сыклана. Чит илләрдә яшәүче татарлар да яхшы белгән бөек шагыйребез Тукайның туган яклары Орчага һәм дин әһелләре белән очрашырга Нурлатка, башка районнарга бара. Соңгы елларда кемгәдер авырлык, мышыгат китерүдән уттан курыккандай курыккан Хаҗия әни еш кына бер теләген кабатлады. Я Раббым, дугамны кабул ит. 3 көн ятак, 4нче көн туфрак булыйм. Ходай аның дугасын кабул итте. Майда ураза тотты, соңгы көннәренә кадәр намазын укыды, аннары 3 көн хастаханәдә ятты да мәңгелеккә күзләрен йомды. Bilgən qədəri 1750 yıllardan başlanğan һәм 3 ғасырға сузылған muhacirlik tarixina ия татар нәселенең bir parçасы булган әни бабалары сөйләгән хатирәләргә үзенең Татарстанга зираты вакытында күргәннәрен Татарстанның яңа заман сулышында өстәп китте. Йомгак урынына. Бүген күп гасырларга сузылган, гыйбрәтле тарихын саклаган, нык рухлы, алгарышка омтылган, зур мәртәбә һәм югары мәдәнияткә ия кадерле, газиз туган җиребез үзенең бер түгәрәк датасын, тасырның 100 еллыгын бәйрәм итәргә җыена. Бу 100 еллык төрле илләрдә үскән, тамыр җибәргән, гомер кичергән милләттәшләребез күтәргән дәвр ул. Чөнки Татарстанның ата-бабаларыбыз җиренең һәр чоры, һәр 100 еллыгы дөнья буйлап сибелгән миллионлаган татар халкының тарихы, үткәне һәм үтә алмаган чакрымнары, хәтта еллары, бүгенгесе һәм киләчәге, гадәтләнгән тормышлары, күнгән, ияләшкән рәвешләре, танымаган һәм һич белмәгән дөньялары, балаларының киндек каны тамган җире, бабаларының кан белән күчкән җир су хисе, михнәтләре һәм өметләре, байлыклары, мираслары һәм югалтулары, моң, тел, дин берлеген тәшкил иткән рухлары, бу берлекне җыйган мизгелләре һәм моны геннары аша тоеп яшәгән чаклары. Бу 100 еллык минем әниләр кебек йөзләрчә, меңнәрчә әниләр күтәргән дәвр ул. Һәм аның әниләр алдында үз хисабы бар. Чөнки бу дәврне әниләр Уфалы арбасына җигелеп тартканнар. Унар бала табып, багып, герой ана исеме белән танлаганнар. Кара төндә колхоз сарыкларын ашарга килгән аш бүреләрне таяк белән куып йөргәндә һәр төрле бәләгә каршы курыкмыйча чыгып саклаганнар. Аннары сугышта югалган балаларын, ирләрен көтеп, сагыш йотып гомер иткәннәр. Балалар күңеленә мәрхәмәт, гыйлем орлыгы салган мәртәбәле укытучы, тәүлекләр дәвамында авырулар яныннан китмәгән, дәрәҗәле табиб яки таңнан торып авыл хуҗалыгына хезмәт иткән мактаулы агроном, сыер савучы, бригадир һәм тагын башка күп төрле һөнәр ияләре буларак, бу дәврне якты киләчәк өчен бөтен көчләрен биреп яшәткәннәр.
Шул ук вакытта төрле сәяси басымнар корбанына әйләнгән әтиләрен сагынып, яшерен генә кан яшь түккәннәр. Мухаҗирлеккә чыгып китәргә мәҗбүр булган кардәшләрен юксынып яшәгәннәр. Кашып-пысып, Аллаһтан ярдәм сорап, намазын укыганнар, дугасын кылганнар, диспесен тартканнар. Бер күрешүгә зар-интизар булып җиттәгеләр исә, балаларына, оныкларына нәсел мирасын, рухи көчләрен, җирсү, ватанны сөю, кардәшлек хисләренә төреп калдырганнар. Һәр ике тарафта яшәгән әниләрнең калепләреннән саркып чыккан изге теләкләре, Аллаһтан туган җирләрен ярлыкауны, газаплардан, авырлыклардан арындыруны сорап кылган дугалары дәверне ачы яраларыннан шифалаган. Ә бишек җырлары, моңлы мөнәҗәтләре, үзәк үзгеч бәетләре, 5 еллык, 10 еллык планнарын тормышка ашыру, коммунизм үрләрен яулау белән мавыккан дәвернең хәтерен сихәтләп торган. Бу 100 еллык, 100 төрле дәва һәм көч-куәт биргән, кипкән мәтрүшкәләр, кипкән юка чәчәкләре дәвре. Тамам. Очерк 2019 елда язылды. Автор Айзрә Гәрәева Акчура.